Эфирде яңалыклар вакыты, студияда Лейсан Галиева, исәнмесез. Бүгінгі шығарылышының төп темалары. Юқабыз үлем куркынышым. Үзе біліп туктамаса, хукук сакчылары туктатачак. Шуның үшін кішілеріне сұрайбыз, аларға хабар татабыз, чтоб чыкканчак алар бірінші должны уточнить, можно ли выходить на лед. Жиді бабаңны білесіңмі? Библия нефть майданчығында шәжәрә тізірге үйреттілер. Бүгін енді біздің шәжәрә ясау бойынша мастер-класс өтті. Міне өзімде бик дулқынланып қарап тұрдым. Екі бала әтиләрінің тізләріне отырып, шулай матур итеп шәжәрә ясыйлар. Бұл біздің үшін бик қиммәтле, бик керек әйберләр. Milli Күреш, Татарстан, Башкортстан һәм Оренбург өлкәсеннән барлыгы 104 спортчы әлмәт турнирында бил алышты. Аларның уңышларына шатланам, уңышсызлыкларына киенем. Һәм менә шушы турнирлар яшь батырлар үстерүгә тагын да зур ярдәм итсен иде. Әлмәт изләү құтқару посты начальнигына юқабызға шыққан кішілеріне шәхсән қоу шағырға тұр келді. Фәсхиддин Сыраев білән масы көләм мәгълүмат чаралары вәкилләре куркынычсызлык кагыйдәләре хакында сөйләшү өчен шәһәр су саклагычына җыелды. Юқабылмаган, ныгып бетмәгән боз өстендә балыкчылар да шактый. Истәүне балалы гаиләләр дә үзләренә шугалак табылуына куана булып чыкты. Бу нәрсә белән яный журналистыбыз Рәдифә Нигманова белән. Ялкыны булганга күрәме, Әлмәт шәһәренең су саклагычында 10-15 кеше инде иртәдән бирле балык тотарга чыккан, ләкин моны эшләргә ярамый ди белгечләр, чөнки әле елның бу вакытында боз ныгып өлгермәгән һәм ул бәләгә китергә мөмкин. Бала чаганың бозда шуын шуклык дисәк, олы кешенең бу адымы гел аңлашылмый. Берәүләр боз астыннан балык эзли, икенчеләре балаларына кызык ясый. Не выходить на лед, единственное требование. Нагырга өлгермәгән бозга чыгу куркынычын аңламаулары башка сыя торган түгел. Әлмәт изләү коткару посты начальнигы Фәсхиддин Сыраев шулай ди. Бу гамәл һәлакәткә китерергә мөмкинлеген кат-кат кисәтәбез бит инде. Хәзер температура режимы бозга чыгарга мөмкинлек бирми. Ул җитәрлек дәрәҗәдә ныгымаган, ә аның канунлыгы да тигез түгел, ди баш коткаручы. Боз катырга тиеш 10-15 сантиметр булырга. Ул должен быть прочный, однородный. Шуның өчен кешеләрне сорыйбыз, аларга хабар татабыз, чтоб чыкканчак алар бірінші должны уточнить, можно ли выходить на лед. По нашему телефону можно позвонить 220-112. Ну, хотелось бы, чтобы прежде всего алар чыкканчак алар информацияны алсыннар иде бездән. Фәсхиддин Сыраев сүзләренә караганда, боз 15 градустан түбән температура 3-5 көн торганда гына ныгый. Хәтта бу очракта да өслек якын урнашкан үсемлекләр, агымнар һәм чишмәләр аркасында куркыныч тудырырга мөмкин дип. Бәла булмасын өчен халыкны киләсе атнадан изләү коткару отряды хезмәткәрләре, экологлар һәм полиция хезмәткәрләре кисәтеп йөри башлаячак. Ә бу үз гомерләренең кадерен белмәүчеләргә штраф яный дигән сүз. Хәер, безгә штраф кирәкми. Без шәһәребездә үлемнәр статистикасын башларга теләмәбез дип асазыклый Фәсхиддин Сыраев. Рәдифә Нигманова, Олег Павлов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Ознакайда уйышма предприятиеләр җитәкчеләре катнашында эшлекле киңәшмә булып узды. Анда атна дәвамында районда башкарылган эшләргә нәтиҗә ясалып, алга яңа бурычлар билгеләнде. Киңәшмә белән район башлыгы урынбасары Роза Галиева рәислек итте. Теманы Илмира Шарифуллина дәвам итә. Киңәшмә белән район башлыгы урынбасары Роза Галиева рәислек итте. 1 декабря, вчера, мы с вами вступили в последний завершающий месяц 2024 года. Полиция бүлеге хезмәткәрләре чыгышыннан күренгәнчә, атна дәвамында 116 мөрәҗәгать теркәлгән, 143 административ тәртип бозу күзәтелгән. По поводу наших детей, которым уже исполнилось 14 лет, ежедневно мы сталкиваемся с этой проблемой. У кого вот сейчас дети получают паспорта, они думают, что так легко заработать деньги путем продажи своих
номеров карт путем продажи своих паспортных данных. За это им обещают от 5 до 15 тысяч рублей. Киңәшмәдә шулай ук сәламәтлек саклау учреждениеләрендә бүгенге вәзгыять хакында чыгыш тыңланды. Район газетына язылу барышы турында редакцияның баш мөхәррире Фәрхәт Шәйхуллов аңлатма бирде. Районная газета «Маяк» играет важную роль в информировании ознакомцев в современном технологически развитом мире. Люди часто полагают на интернет. На протяжении 95 лет «Маяк» продолжает оставаться надежным источником новостей и служит ориентиром для моральных и социальных идеалов ознакомцев. Утырышта юл хәрәкәте куркынычсызлыгы, шәһәр урамнарын яңа елга бизәү буенча чыгышлар тыңланды. Бердәм Россия партиясе билетларын тапшыру һәм бүләкләү тантанасы да узды. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясы. 1 декабрь бүтін дөнья спидка каршы көрәш көне. Бу көн 1 тапкыр бүтін дөнья сәламәтлек саклау берләшмәсе тарафыннан 1988 елда игълан ителә. Әлеге көннең максаты планета халкының авыру, аның таралу ысуллары, аны булдырмау ысуллары һәм дәвалау мөмкинлекләре турында хәбәрдарлыгын арттыру. Панорама сәүдә үзәгендә уза торган бу чара СПИД үзәге Әлмәт филиалы белгечләре тарафыннан даими уздырылып килә торган акцияләрнең чираттагысы. Бөтендөнья спидка каршы көрәш көне алдыннан игълан ителгән 10 көнлек кысаларында кеше иммунодефициты вирусын ачыклый торган экспресс-тест уздыруны тәкъдим итеп, белгечләр төрле сәүдә үзәкләрендә дә, оешма предприятиеләрдә дә булганнар. Мондый очрашулар кирәк, кеше белән аралашу бик тә мөһим ул. Чөнки кешегә информация, монда мәгълүмат бирәбез. И мондый очрашуларда менә соңгы 10 көндә дә без Әлмәт шәһәре буенча 200-дән артык кеше уже тикшердек әйе. Әле мондый очрашулар дәвам итә. Икенче атнада да алар бик күп безнең була әле. Төбәгебез кеше иммунодефициты вирусы белән авыручылар саны буенча Татарстанда 3нче урында, 2нче һәм 1нчедә Лениногорск һәм Бөгелмә районнары. Әлмәт районының 2082 кешесендә вирус расланган, шуларның 1279-ы СПИД үзәктә учетта тора. Соңгы елларда ул 1 дәрәҗәдә тора. Ел саен уртача 70 очрак теркәлә. Бу саннарны арттырмауның бердән-бер ысулы әлеге вирус хакында хәбәрдарлыкны арттыру һәм әлбәттә инде саклану. Моннан тыш даими төстә вирусны ачык утырган анализлар тапшыру. Аны аноним рәвештә эшлиләр. ВИЧ-инфекцияга экспресс-тест алыр өчен нибары 5-7 минут вакыт җитә ди белгечләр. Моның өчен бер тамчы канны тапшырырга һәм менә шушындый махсус экспресс-тестта үзеңнең авыру юктырганмы, юкмы икәнен белергә була. Белгечләр бу эшне даими рәвештә ким дигәндә елына бер тапкыр эшләргә киңәш итәләр. Бу юлы кеше иммунодефициты вирусын ачыклый торган тест белән берлектә һәр теләгән кеше өчен кандагы шикәр һәм холестерин күләмендә ачыкларга ярдәм иттеләр. Анысын Әлмәт медицина профилактикасы белгечләре башкарды. Бу оешмада әлмәтләрнең авыруларын булдырмый калдыруны максат итә. Шуңа күрә шундый тикшерүләр аша шик тудырган кешеләрне табибка юллый. Рәдифә Нигъманова, Олег Павлов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт һөнәри клиятендә укучыларының әниләре өчен бәйрәм узды. Анда шулай ук балалары, ватан сакчыларының әниләре дә чакырылган иде. Әлмәт хатын-кызлар берлеге катнашында бирдә концерт оештырылды. Җылы күңелле кичә турында безнең хәбәрчебез Алсу Әхмәтҗанова материалында. Әниләр көне ул әниеңне тагын бер кат кочаклау, аңа карата барлык җылы хисләреңне белдерү өчен тагын бер сәбәп. Ана булу зур бүләк һәм хезмәт. Бала өчен ана бөтен дөнья. Әни белән һәрвакыт җылы, уңай һәм ышанычлы. Я благодарю вас. Мин сезгә әлеге көллият укучыларының хөрмәтле әниләренә рәхмәт белдерәм. Балаларны лаеклы тәрбияләгәнсез, яхшы, ышанычлы кулларга биргәнегез өчен рәхмәт итәм. Һәм мин сезнең балаларыгызның үсеп, сезгә тугры калуларын телим. Отдали в хорошие надежные руки. И хочу, чтобы ваши дети выросли и остались преданными вам, умели также в обмен нести вот эту любовь, доброту. Оештыручылар әйтүенчә, мондый очрашулар укучыларның әниләре өчен дә, студентларның үзләре өчен дә бик мөһим. Уку вакытында укучылар өчен көллият җаваплы булса, калган барлык гомерләре өчен ата-аналар җаваплы. Бу зур эш. У нас в Польше 900 студентов, 800 из них это ребята.
Безнең көллияттә 900 студент укый, шуларның 800-е малайлар. Мондый бәйрәмнәрне без әниләребезне ничек яратуыбызны әйтү өчен оештырабыз. Без аларны ничек бәялибез. Мондый бәйрәмнәрдән соң безнең көллият шундый ана мәхәббәте белән тулып тора. Һәм ул ел буена һәрбер балага җитә. Такой материнской любовью, которой хватает для всех. Концерт барышында җырланган һәрбер җырның һәр юлы яхшы сүз, киңәш һәм мәхәббәт белән теләсә кайсы мизгелдә ярдәм итәчәк игелекле, сөйкемле әни турында сөйли. Алсу Ахмаджанова, Александр Исаков, Яңалкар вакыты Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әниләр, әтиләр, оларга өстәп әбиләр һәм бабайлар. Калабызның Библионев тирәлегендә балалы гаиләләр гадәти булмаган шәҗәрә ясарга өйрәнде. Иҗади остаханәне безнең хезмәттәшләребез күзәтеп торды. Һәр агачның тамырлары булган кебек, гаиләнең дә нигезе бар. Һәм әлбәттә инде ул нигез бер-береңне аңлауга, яратуга һәм бер-береңә теләктәшлек белдерүгә корылган. Шуңа күрә бүгенге остаханәне оештыручылар да нәкъ менә гаилә агачы ясауга зур игътибар бирде. Хәбибуллиннар бирегә яңа Кәширдән килгән гаиләдә 2 бала үсеп килә. Бәхетле әти белән әни 3-нчесен көтә. Очрашуга балаларына бердәмлек, гаилә кыйммәтләрен кечкенәдән сеңдереп үстерү максатыннан килгәннәр. Творчество өчен дип инде, балаларга аз гына тиге творчествога өйрәтергә, все-таки тиге телефонда гына утырмаска. Самое главное развивать. Мин үзем монда эшлим. Шуңа безгә инде монда килергә тәкъдим ясадылар да, инде без килергә булдык балалар белән нәсел шәҗәрәсе ясарга. Бик файдалы эш дип әйтәм инде. Гөлназ Гыйләшева остахана турында социаль челтәрдән белеп, улы Тимур белән килгән. Калабызда иҗади киңлекләрнең артуы бик шәп ди Гөлназ. Без бик шат, чөнки новое общение, новые друзья, и развивается, и бала гына развиваться итми, бездә развиваться итәбез менә. Әлеге остахана фамилия гаилә ялы клубы кысаларында мөмкин булды. Аны Эльзира Саврентьева Россия яшьләр федераль грантын отып тормышка ашыра. Бу җиңүче проект кысаларында икенче очрашу. Гаилә ул минем өчен җылы учак, гаилә минем өчен балалар, тормыш иптәшем, үземнең яраткан өйдә көтеп торучыларым минем. Һәм инде мин үземдә әни буларак гаилә елы уңаеннан менә шундый клуб оештырдым. Ул клубта балалар, әниләр, әтиләр бик теләп киләләр клубка. Бүген инде безнең шәҗәрә ясау буенча мастер-класс үтә. Менә үзем дә бик дулкынланып карап тордым. 2 бала әтиләренең тезләренә утырып, шулай матур итеп шәҗәрә ясыйлар. Бу безнең өчен бик кыйммәтле, бик кирәк әйберләр. Алда әле иҗади очрашулар тагын булачак. Алар барысы да бушка бердән-бер шарт. Гаиләләр ВКонтакте челтәрендә алдан теркәлү узарга тиеш. Теркәлү ссылкасын сез хәзер экраннарда күрәсез. Киләсе остахана теләк картасы ясауга бәйле булачак. Рәдифә Нугманова, Алик Павлов, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Башка темаларга Әлмәттә күренекле көрәшче дөнья чемпионы, Татарстанның атказанган спорт мастеры, Россиянең спорт мастеры Ильяс Галимовны искә алдылар. Аның истәлегенә багышланган турнир милли көрәш яратучы спортчыларны да, арабыздан вакытсыз киткән пәһлеваныбызның якыннарын да берләштерде. Җайлыгына эләктереп алдың һәм аркасына әйләндереп салдың. Беренче карашка җайлыгына атылган бу алымны башкарыр өчен теләсә кайсы көрәшчегә ныклы ихтыяҗ көче кирәк һәм әлбәттә инде өзлексез тренировкалар. Татарстанның атказанган спорт мастеры, Россия спорт мастеры, дөнья, Европа чемпионы, Россия һәм республикада узучы ярышларның күп санлы җиңүчесе булган Ильяс Галимовны да үз югарылыгына даими тренировкалар күтәргән. Тырыш, уңган, максатчан авыл егете өчен бу табигый да. Шуңадырмы Ильяска тиңнәр булмады.
Ильяс спорт всегда стоял на первом месте. Утренние тренировки, вечерние, выходные, праздничные, это не касалось. Ильяс өчен спорт һәр вакыт беренче урында булды. Ял диме, көз, кыш диме һәр вакыт шөгыльләнде. Бер вакыт аның белән мин дә йөгерергә чыктым. Юлда төшеп калдык. Ул якларына огырткычлар килде дә йөгерде. Мин 1 чакрымла йөгерә алдым. Аннан кайтып киттем. Ул кичкә кадәр шөгыльләнде. Одевал снаряжение такое, утяжелители и бежал. Я смогла только пробежать километр, потом меня забрали. Занимался он целый день. Ильяска алмашка килүче егетләрнең барысы да милли көрәш белән яратып шөгыльләнә. Рухны да ныгыта, тәнне дә ди алар. Үзең тәнеңне ныгытасың инде, в силу воли әйбәтләнә инде шул инде. Бүген нинди максатлар белән килдең? Җиңәргә. Азнакайлылар ярышка 7 кешелек команда булып килгән. Араларында үз исемнәре билгеле булган көрәшчеләр дә шактый. Ислам Закиров мисал өчен инде Ильяс Галимов истәлегенә уздырылган алдагы ярышларның җиңүчесе. Быел да нияте җиңеп кайту. Мин уйлыйм, без үзебезнең халкыбызның патриоты булырга тиеш дип. Һәм шул элекелектән килгән көрәшне без сакларга, һаман да яшьләргә күрсәтеп яшәргә тиеш дип уйлыйм. Катнашучы команданың иң зуры әлбәттә Әлмәттән. Уенчылар арасында Ильяс абыйларын күреп, белеп калучылар да шактый. Ишеткән бар, күргән бар, көрәшкән, әйбәт көрәшче, мастер спорты дияләре инде. Шуңа карап көрәшче булмакчы. Шундай зур булып, әйбәт уңышлар алырга, көрәшче булырга. Турнирны ачу тантанасында район Татнефть компаниясе җитәкчелеге, республикадан мәртәбәле кунаклар, арабыздан яшьлек киткән көрәшченең якыннары, дуслары катнашты. Барысы да татар милли көрәшенең иң якты йолдызы булган замандашыбызны җылы сүз белән искә алды. Улымның китүенә 5-нче ел китсә дә, матбугат битләрендә, телевидение, радиода ишетелсә дә, Әлмәт шәһәре тормышы белән, Әлмәт шәһәре көрәшчеләре тормышы белән һаман яшим әле мин. Аларның уңышларына шатланам, уңышсызлыкларына киенәм. Һәм менә шушы турнирлар яшь батырлар үстерүгә тагын да зур ярдәм итсен иде. Турнирда Татарстан, шулай ук Башкортстан һәм Оренбург өлкәсеннән барлыгы 104 спортчы бил алышты. Алар 2003, 2005, 2006 һәм 2008 елгы үсмерләр һәм яшьләр. Команда нәтиҗәләре буенча беренче урынны Әлмәт командасы яулады. Икенче урында Мамадыш, өченчедә Азнакай командалары. Рәдифә Нигъматвалик Павлов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль шилтәренә кереп Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбыз да рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Һәм тагын бер мөһим мәгълүмат: хәзер сез үзегездә яңалыклар, актуаль вакыйгалар һәм проблемалар белән уртаклаша аласыз. Моның өчен экраннарыгыздагы сылтама буенча күчәргә мөмкин. Төбәгебез өчен сыйфатлы һәм мөһим яңалыкларны бергә булдырыйк. Бүгенге яңалыклар шулар иде. Киләсе тапшыруларда очрашканчыга кадәр.